Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. İnnen nâse izâ ra'ul munkara ve lâ yugayyirûnehu evşeke en yahummehumullâhu bi gîkâbihi. Eğer kişiler eğer kişiler, kişiler yaramağın nersini kurup şuşu yaramağın nersini özgertirge tırışmıyorlar iken özgertmiyorlar iken Allah barısına da шушы ярамаган нәрсә өчен җазасын бирәчәк. Аллаһ аларның барысына да җазасын бирәчәк, ягъни эшләгән кешегә дә шушы ярамаган нәрсәне, гунох нәрсәне эшләгән кешегә дә һәм шунда булып, шуны күреп, моны үзгәртергә тырышмаган кешегә дәген Аллаһ шул ук җазасын бирәчәк. Шул ук җазасын бирәчәк. Кеше, ягъни ярамаган нәрсәне күргәч, э агар кеше ярамаган нәрсені күрә икән, ул моны туктатырга тиеш. Ул моны туктатырга тиеш. Әгәр дә булдыралый икән, кулы белән. Булдыра алмый икән, тиле белән, ягъни сүз белән. Ә инде айда булдыра алмаса, 3 мәртәбесе, 3-сесе ул йөрәгі белән. Йөрәгі белән бу ярамаган нәрсәгә, бу гүнәхкә